Барча мактаулар, данлаулар Аллаһ Тәгаләгә генә тиешле. Без аны гына мактыйбыз, аннан гына ярдәм сорыйбыз, аннан гына ярлыкауны ялварабыз. Нәфселәребезнең бозыклыгыннан, гамәлләребезнең начарыннан Аллаһ субханаһу ва тәгаләгә генә сыенабыз. Кемне Аллаһ Тәгалә туры юлга күндерсә, аны һичбер кем адаштырмас. Кемне адаштырса, аны һичбер кем туры юлга күндерә алмас. Шаһитлык бирәм, Аллаһтан башка һичбер иләһ, гыйбадәт кылына торган, табына торган зат юк, ялгыз ул, аның тиңдәше юк һәм шаһитлык бирәм Мухаммад саллаллаһу алейхи ва сәлләм аның колы һәм илчесе. Аңа, аның әһле бәйте якыннарына, сәхабәләренә, тәбигыйннәргә һәм аларның юлын дәвам итүче барча мөмин мөселманнарга Аллаһ Тәгаләнең рәхмәте һәм мәгъфирәте булса иде. Аллаһ Тәгалә Коръәндә әйткән: "Әгъузу биллаһи минәш шайтанир раҗим. Кул ин кунтум тухиббуналлаһа фаттабиуни юхбибкумуллаһу ва ягъфир лакум зунубакум. Валлаһу гафурур рахим." Эй Мухаммад алейхиссалам әйт, әгәр Аллаһны яратсагыз, миңа иярегез, сезне Аллаһ яратыр һәм гөнаһларыгызны ярлыкар. Тәүбә итеп, Аллаһ юлына керегез. Аллаһ Тәгалә ярлыкаучы һәм рахимле. Пәйгамбәребез Мухаммад саллаллаһу алейхи ва сәлләмнең өммәтеннән булу ул Аллаһ Тәгаләнең безгә биргән зур нигъмәте, бүләге. Бу нигъмәт өчен шөкер итеп бетерерлек түгел. Чөнки Мухаммад саллаллаһу алейхи ва сәлләм Аллаһ Тәгаләнең иң сөекле, дәрәҗәле һәм барча пәйгамбәрләрдән дә өстен булган пәйгамбәре. Аллаһ Тәгаләне яраткан бәндәләргә Аллаһ Тәгаләне аның сөйгән пәйгамбәренә дә иярергә куша. Кем аңа иярсә, Аллаһ Тәгалә ул кешене яратачак һәм гөнаһларын гафу итәчәк. Аллаһ Тәгалә Мухаммад саллаллаһу алейхи ва сәлләмне яратуын һәм дәрәҗәсен күрсәтүче башка бер аяттә әйткән: Инналлаһа ва малаикатаһу юсаллуна алан наби. Я әйюһаллазина аману саллу алейхи ва саллиму таслима. Аллаһ Тәгалә үзе, фәрештәләр пәйгамбәргә салават әйтәләр. Эй мөминнәр, сез дә аңа салават һәм сәлам әйтегез дип Аллаһ Тәгалә безгә боера. Аллаһ Тәгалә шушы аяттә инде Пәйгамбәр саллаллаһу алейхи ва сәлләмгә салават әйтүен безгә әйтә. Ягъни Аллаһ Тәгалә дә Пәйгамбәр саллаллаһу алейхи ва сәлләмгә салават әйтә. Ягъни аңа үзенең Аллаһ Тәгаләдән булган салават ул Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи карата рәхмәт һәм Аллаһ Тәгаләнең ризалыгы була. Һәм шулай ук фәрештәләр дә Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва сәлләмгә салават әйтәләр, ягъни аңа дога кылалар. Аңа истигъфар, аның өчен истигъфар кылалар. Һәм шулай ук Аллаһ Тәгалә инде безгә дә мөминнәргә, иман китерүчеләргә Пәйгамбәр саллаллаһу алейхи ва сәлләмгә салават әйтергә һәм инде сәлам әйтергә боера. Пәйгамбәр саллаллаһу алейхи ва сәлләмгә салават әйтүнең фазыйләте һәм саваплары бик күп. Бик күп риваятләрдә китерелә. Әгәр кеше Мухаммад саллаллаһу алейхи ва сәлләмгә салават әйтсә, ул Аллаһ Тәгаләгә буйсынган була, аның боерыгын үтәгән була. Һәм инде Аллаһ Тәгаләгә якынайтучы иң яхшы гамәл ул инде Аллаһ Тәгаләнең боерыгын үтәү. Һәм инде Аллаһ Тәгалә безгә шушы аятта әйтә: "Ва салл, ягъни саллу, ягъни салават әйтегез" дип әйтә. Иман китерүчеләр саллу, ягъни салават әйтегез һәм ва саллиму таслима дип әйтә. Һәм сәлам әйтегез ди. Пәйгамбәр саллаллаһу алейхи ва саллям салават әйтү турында бер хәдисендә әйтә: "Ман салла алейя салатан, саллаллаһу алейхи биха ашран." Кем миңа бер тапкыр салават әйтсә, Аллаһ Тәгалә аңа 10 итеп әйтер ди, 10 итеп аңа кайтарыр ди. Ягъни салават Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи вәсәлләмгә дога кылу дигәнне аңлата. Кем Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи вәсәлләмгә салават әйтә икән, Аллаһ Тәгалә аңа 10 тапкыр салават кыла, ягъни аңа рәхмәтен бирә, үзенең ризалыгын бирә. Әгәр дә кеше ягъни Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи вәсәлләмгә салаватын әйтә икән, әйме, Аллаһ Тәгалә инде аны гөнаһларын гафу итә, әйтик, дәрәҗәләрдә күтәрә, бәла-афәтләрдән саклый һәм инде уңышка ирешү өчен, әйтик, юлларын ача. Башка бер хәдистә Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи вәсәлләм әйткән: "Әүлән наси би яумәл кыямәһ аксарухум алейя салатан." Кыямәт көнендә миңа иң якын кеше, миңа иң күп салават әйткән кеше дигән. Яни җомга көнне салават әйтү башка көннәргә караганда салават әйтүгә күпкә саваплырак. Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи вәсәлләм әйткән: "Инна мин афдали әйямикум яумәл җумъа." Җумъа. Фихи хулика Адам, ва фихи кубида, ва фихи нафхату, ва фихи саакату. Факфиру алейя мин салати фих, фа инна салатакум мa'рудатун алейя. Дөреслектә көннәрегезнең иң яхшысы җомга көн. Ул көндә Адам алейхиссалам халык ителде, ул көндә вафат иттерелде һәм ул көндә сурга өреләчәк һәм бөтен әйбер, бөтен нәрсә һәлак булачак. Ул көндә миңа күп итеп салават әйтегез, дөреслектә сезнең әйткән салаватларыгыз миңа җиткерелә дигән. Бу хадис Имам Әхмәдтә һәм Абу Даудта китерелә. Шулай ук Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи вәсәлләм бер хадисендә әйтә: "Ман салла алейя фи яумил җумъати ва ләйләтил җумъати ми'ата марра кадаллаһу ләһу ми'ата хаҗатин сәб'ина мин хаваиҗ хаваиҗил ахира ва сәләсина мин хаваиҗид дөнья." Кем миңа җомга көнне яки җомга төнендә ди 100 мәртәбә салават әйтсә, Аллаһ Тәгалә аның 100 хаҗәтен үти. Аның 70-е ахирәт хаҗәтләре һәм 30-ы дөнья хаҗәтләре дип Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи вәсәлләм әйткән. Һәм шулай ук ман салла алейя яумал җумуати 80 марратан, кем ди миңа җомга көнне 80 тапкыр салават әйтсә, андый кешенең Аллаһ Тәгалә 80 ел кылган гөнаһын гафу итә дигән. Мухаммад саллаллаһу алейһи вәсәлләм Аллаһ Тәгаләнең иң сөекле бәндәсе. Ул исламны алып килгән һәм безгә туры юлны күрсәткән. Һәм шушының сәбәпле без бу дөньяда да, ахирәттә дә бәхетле булабыз, уңышка ирешә алабыз. Аннан ерак булучы кеше Аллаһ Тәгаләдән дә ерак булачак. Мөселман Аллаһның илчесен саллаллаһу алейһи вәсәлләмне бөтен кешеләрдән дә ныграк яратырга тиеш. Чөнки Пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи вәсәлләм әйткән: "Сезнең берегез дә тулы иманлы булмаячак, хәтта мине үзенең малыннан, балаларыннан һәм барча кешеләрдән дә ныграк яратканчы" дигән. Салават әйтү Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи вәсәлләмгә яратуның билгесе булып тора. Әгәр кеше Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи вәсәлләмне яратса, кыямәт көнендә аның белән бергә булачак. Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи вәсәлләм бер хәдисендә әйтә, кеше яратканы белән бергә булачак. Ягъни аль-мар'у ма'a ман ахабба. Кеше үзенең яратканы белән бергә булачак, ягъни кыямәт көнендә. Ә инде салават әйтү аның төрле, әйтик, калыплары бар инде, әмма төрле формалары бар. Кем аларны әйтә икән, Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи вәсәлләмгә ул инде аны яратуның билгесе була. Һәм шулай ук Аллаһ Тәгаләнең боерыгын үтәү була. Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи вәсәлләмне яраткан кеше мөселман әйме, инде кем ярата икән әйме Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи вәсәлләмне, ул инде иманның тәмен татыячак. Ә инде Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи вәсәлләмне яратуның әйтик бер юлы әйме, аңа бер күрсәткече, аңа салават әйтү, күп итеп салават әйтү. Һәм инде Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи вәсәлләм менә шушы иманның тәмен татучы әйберләр, ул инде шуның берсе Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи вәсәлләмне һәм инде Аллаһ Тәгаләне ярату дип әйтә. Бер хәдистә китерелә: "Сәләсун ман кунна фихи ваҗада бихинна халаватал иман." Кемдә ди өч төрле сыйфат булса ди, шул сыйфатлар сәбәпле ул иманның тәмен татыячак дигән. Ман кана Аллаһу ва расулуху ахабба илейхи мимма сивахума. Кем ди Аллаһны һәм аның илчесен барча нәрсәләрдән дә ныграк яратса. Ва ан юхиб ан ва ан юхиббал мар'a ла юхиббуху илля лиллах. Һәм ул берәр кешене яратса, Аллаһ ризалыгы өчен генә. Һәм ва ан як ва ан якраха ан яуда фил куфри бa'да ан анқадаху Аллаһу минх кама якраха ан яқзифу финнар. Һәм кем ди көферлеккә кайтырга теләмәсә ди, Аллаһ Тәгалә аны аннан коткарганнан соң ничек утка ыргытылуны теләмәгән кебек. Ягъни кемдә шушы өч сыйфат була, ягъни Аллаһ Тәгаләне һәм аның илчесен ярату, бөтен нәрсәдән дә ныграк, һәм берәр кешене мөселманны Аллаһ ризалыгы өчен ярату, һәм инде көферлеккә утка ыргытылуга теләмәгән кебек кайтырга теләмәү. Кемдә шушы әйбер, шушы сыйфатлар була ди, Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәлләм, ул ди иманның тәмен татыячак ди. Инде кеше салават әйтеп, шушы нигъмәтләргә, ягъни Аллаһ Тәгаләнең рәхмәтенә, гөнаһларны гафу ителүенә, дәрәҗәсен күтәрелүенә һәм инде Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәлләм белән кыямәт көнендә бергә булуга һәм иманның тәмен татуга һәм башка бик күп нигъмәтләргә ирешә ала. Аллаһ Тәгалә инде барчаларыбызга да Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәлләмгә салаватлар әйтеп, Аллаһ Тәгаләне зикер итеп, Аллаһ Тәгаләнең кушканнарын үтәп, тыйганнарыннан тыелып, кирәкле файдалы гыйлемнәр алып, шушы гыйлемнәр белән гамәл кылырга насыйп итсә иде. Ва акулу каули хада ва астагфируллаһа ли ва лакум ва лисаири джамаатил муслимин иннаху хувал гафурур рахим аль-джаввадул карим ас-самиуд дуа. الحمد لله رب العالمين حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه كما يحب ربنا ويرضاه والصلاة والسلام على رسولنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات اللهم أعز الإسلام وانصر المسلمين وارفع راية الإسلام فوق كل شعار ووفق ولاة الأمور إلى ما تحب وترضى يا رب العالمين وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين.